Кима бу менә әлеге җыентыклар арасында, китаплар арасында име тулысынча Башкортстанга багышланган китаплар. Менә бу китаплар безнең Башкортстанда яшәүче татарларыбызга гомумән нинди мәгълүмат бирә? Бу китаплар нинди максатта кулланылачак? Кемнәр өчен ул? Фәннәр академиясында инде 80 елын тутырып узган Тел әдәбият сәнгать институты бар икән. Алар институт барлыкка килгәннән башлап беренче көннәрдән үк алар татар халкын төрле яклап өйрәнәләр. Институт инде күп тармаклы, күп юнәлештә эшли торган институт. Шуңа күрә әлеге китаплар да шуны чагылдыра. Ягъни экспедициялар аша, экспедицияларга чыгып, төрле мәгълүматларны үзебезнең милләттәшләребезгә, милләткә караган мәгълүматлар туплап алып кайту. Аларны китап итеп шул төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребезгә киридән әйләндереп кайтару, китап рәвешендә һәм инде фәнни яклап өйрәнү, аларны гомумиләштерү. Безнең милләтебезнең бүгенге хәле, аның дөньяга карашы, аның теле, халык иҗаты киң планда, мәдәнияте, менә булар бөтенесе дә инде әлеге китапларда чагылалар. Экспедициялар безнең инде әйткәнемчә 80 ел дәвамында бара, но соңгы 10-12 ел эчендә ул инде яңа бер сулыш алды, яңа бер формасы барлыкка килде. Ул экспедициялар комплексный экспедиция дип атыйбыз без аларны. Ни өчен шулай? Чөнки монда барлык белгечләр бергә чыгалар, әлеге авылларда, торак пунктларда бергә йөреп эшлиләр, һәм шуның нәтиҗәсе буларак менә бу китаплар аша без китереп чыгарабыз беренчел мәгълүматны. Менә бу китапны аерым алып карыйбыз икән. Менә бу китапта барлык юнәлешләр буенча да мәгълүмат алырга була. Монда инде археографик материаллар бар, ягъни үзебезнең язма, элекеге язма мирасыбызга багышланган гарәп язуындагы кул язма китаплар, басма китаплар һәм башка юнәлештә тел мәсьәләләре бар, әлеге төбәктә яшәгән милләттәшләребезнең тел үзенчәлекләре, халык иҗаты, халык авыз иҗатының бик күп материаллар алып кайтыла, музыка юнәлеше буенча материаллар алып кайтыла, һәм инде менә монда без менә кушымта рәвешендә күрәбез. Бу декоратив гамәли сәнгать юнәлешенең бик күп төрләре. Ягъни һәр китап менә шушы рәвешле байытыла. Ягъни шушы китап аша бу инде әйтергә була, бу китапны кыскача әлеге төбәктә яшәгән милләттәшләребезгә багышланган бер зур булмаган энциклопедик китап итеп күз алларга була. Һәм инде тагын шунысы кызык, бу китапта әлеге төбәктә яшәп, безнең галимнәр белән аралашып, аларга мәгълүмат биргән милләттәшләребезнең барсының да исемнәре язылган, әлеге материаллар барсы да паспортлары бар, кайсы вакытта, кайсы авылда, кайсы кемнән язып алынган, исем фамилиялары белән. Шуңа күрә инде кайсы гына төбәктә яшәсәләр дә милләттәшләребезнең дөньяга карашы да, бүгенге хәле, кичәге үткәнен дә саклап кала торган халык хәтерендәге мәгълүматлар саклана. Шуңа күрә инде без әйтәбез икән, бүгенге көндә менә аерым Башкортстанны алып карыйбыз икән, менә безнең монда нинди юнәлешләр буенча бара. Башкортстанның бик күп төбәкләрендән тупланылган, безнең үз вакытында Башкорт дәүләт университетында 30 еллап хезмәт куйган Рифа Мөхәммәтҗановның ул фольклорчы, ул җәмәгатьчелеклесе, заманында Башкортстанда әле 90-нчы еллар уртасына кадәр бик күп көч салып хезмәт куеп яшәгән галимнең туплаган материаллары нигездә. Аның бүгенге көндә хезмәтен дәвам итүче безнең танылган журналист, галим Илдус Фазлетдинов Уфада яшәп гомер итүче, ул аны барлап, студентлар белән күпмедер күләмдә тулыландырып, аны цифрлаштырып, менә шушындый китапка безнең институтта ул шулай ук хезмәт итә, безнең белән бергә, безнең дә ярдәм белән шушындый китап башкарып чыкты. Менә бу Риф абай Мөхәммәтҗановның үз вакытында бастырган хезмәтләреннән тагын бер китап, аның истәлегенә, аның хөрмәтенә бастырып чыгардык бу китапны. Башкортстан ак буе татарларының йола иҗаты. Менә шушы рәвешле без фольклор ягын өйрәнәбез.
İkinci yaklap til meselelerine kilebez. Bunda til meselelerine şulay uq indi yana kitaplar var. Hem indi uz vakitinde dünyaga kilip cemaatçilikte zor ihtibar alıp hem indi bugün de ihtiyacı bulgan kitaplar. Mine Diryapa Ramazanova ataklı til galimlerinin birisi Tatar dünyasındağı ataklı diyalektolog. Onun 1984 yılda Ali Sovet çağında dünya kurgan kitabı bu Формирование татарских говоров Юго-Западного Башкортостана. Mine bu kitabında bugün de ihtiyacı var bu kitabının. Bugün de ol özünün tululuğu, özünün kızıklı məlumatları bilen, tarihi məlumatları bilen özün bugün de cəlibite. Şuna göre biz onu tağın da cemaatçilikке bastırıp təqdim etərgə bulduk. Həmin də mənə Aradik abi Sibqatov şulayıq Başqırtistanның Devlet Üniversitesinde uzak yıllar hizmet koyup işlegen galimiz bu kitapta bundan 20 yıllar şaması dünya kurgan idi. Biz anı şulay uğunda məlumatları bugün de mühim bulganğa göre biz anı yanadan Tatarstan kitap neşriyatına takdim etken idik. Mene şu şıravuşlu yanadan bastırıldı. Bu indi dünyada bargan Tatar dünyasında Tatarga beyli məlumatlarının Tatarga beyli vazgiyatının özgergen çırında bigrek de bu kitaplarının gerekligi tağın bir tapqır rastlana. Şuna göre biz anı yanadan takdim ettik. Mene bu kitap bizden hizmetkarımız yaş galime filologiya fenleri kandidatı Menera Bulatovanың kitabı, ol şulay Başkırtistan kızı özü, Gafuri rayonundan. Mine bu turdan tur Başkırtistan'dağı söyleşilerge bağışlangan kitap. Mine şu şıravuşlu biz til meselelerine yakın kile alabız, til meselelerinin nişkeliklerine kirip ol turda söz alıp baralabız. Tağın bir seriye bizden çıkıp kile, bu indi kabir taşlarına beyli. Kabir taşları var iken demek indi bizning halkımızның bilimli buluğunda kürsete, iliglikten yazı bilen yaşaganligin hem indi mine bu kitaplar bizning Vener Usmanov bizning mirasxonada işli fenni hizmetkari bulup ol şulay yok Başkırtistan jegiti özü Sterlibaş rayonundan bu indi bir yaklap qaraganda şıraqlıdır, ikinci qaraganda belki indi tabiidir de Başkırtistan'da doğup ösken kişilerinin galimlikке taba umtulup biri de yaşap hizmet etüleri bu indi bizning için indi ol tabii ayber. Mine onun bir köp yönelişlerde işlep, bir köp töbeklerde işlep, ekspedisiyalarda yürüp Tataristan boyunca da Başkırtistan menamında kurabız milletteşlerimiz toplanıp yaşayan bir köp töbeklerde ekspedisiya aşağı materyaller toplanıp kile anın menamında biz seriye rövüşünde bastıra başladık. Ol indi birinci seriyenin birinci kitapların biz Başkırtistan'a bağışladık. Şulay yok. Bu indi mene Vener'nin tuğan yağı Sterlibaş rayonu. Mında Sterlibaş rayonu avullarının bütün məlumatları toplangan bulsa, mana biri de Sterlibaş avulunda özünde de büyük kıymetli məlumatlar verilgen urun algan ziratları var. Kabir taşları büyük özünçelikli. Mana bu turdan tur Sterlibaşның özündeki ziratga bağışlangan. Hem indi tağın bir neçe zor bulmagan kitap. Əlige bu indi mine kurabız mında Fedorovka rayonu, Buzdeg rayonu, Şişme rayonu, Ufadağı. Mine şu şıravuşlu biz tağın bir yönelişini alıp, özü bizning milletteşlerimiz şu taş yazmalar aşağı, kabir taşlarındağı yazma məlumatlar, dünyaga qaraşları, alarның ustalıkları, başkası da kurnemneminde. Hem indi mine tağın bir kitap boyunda bizning ekspedisiyalarının kitabı rövüşünde şıgıları turunda söyleşken idik. Bu bizning mine yalgızmasam 17. yılda biz resmi rövüşte kompleksini ekspedisiya uzdırdık. Sterlibaş rayonuna Başkırtistanның mine bu Sterlibaş rayonunda toplangan materyallar. Bunda biz anı indi birinci tapqır iki kitaptan tıratırgan etip işledik. Bu indi Sterlibaş tabagının köp məlumatlı buluğu da eligilikten indi mağrifetlilik o eligi tübekte kingce ilgen buluğunda kursata tırgan iki kitaptan tıra. Yani mine şu şıravuşlu biz indi kurabız
Millettəşlərimizin ni dərəcədə taralıb, ni dərəcədə uzaq vaxtlar davamında mədəniyyətli olub, öz dünyaga qarашın, özünün dünyaga qarashın formalaştırıb yaşaganligini ko'ramiz. Tag'in esa so'nggi vaqtlarda endi matbuotda, bigrakda internet aşa til bilgichligi yog'idan әзірлеклері болмаса да, шактый кіші татар тілі, башқұрт тілі мәселелерінің бигрәктә біз атыйбыз бит инде Башқұртстан белән Татарстан арасындағы менә бу шик буе районнарын алабыз. Андагы тел мәсьәләләренә үз фикерләрен әйтергә яраталар, үз фикерләрен нигезләргә тырышалар. Бу юнәлештә бер генә көн булса да фән юнәлешендә эш эшләп карамаган кешеләр сөйләргә була. Без монда фән кешеләре буларак ничек якын киләбез? Менә монда санабыздык. Biz milletке, biz әлеге халыкның бу территорияда, бу җирлектә яшәүләрен төрле яклап килеп карыйбыз. Тел мәсьәләләре бер төрле булса, тел мәсьәләләренең үзенчәлекләрен өйрәнәбез. Икенче яклап халык иҗаты, ягъни халыкның хәтерендә калган, халыкның күңелендә сакланган материаллар аша якын киләбез. Алар материалларга игътибар итсәк, ул шама белән бер 300 еллык араны үз эченә ала. Тулысынча барлык жанрлар белән дә түгел, әмма ләкин авыл тарихларын алып карыйбыз икән, ниндидер истәлекләр, риваятларны алып карыйбыз икән, аерым жанрларны ул шушы вакытка килеп чыга. Менә монда халыкның хәтерендә нәрсәләр сакланган? Аларның тарихы нәрсә турында сөйли, авыл тарихлары нәрсә сөйли. Башка төрле жанр, җырларында, мәзәкләрендә, мәкалләрендә, башкасында менә бу жанрларның һәрберсен алып карасак, аның эчтәлеге нәрсә сөйли. Менә бу яклап килеп карыйбыз икән, без тагын да тел мәсьәләләрен икенче яклап ныгытабыз. Анда әйткәнемчә менә ул материалларның үзләренең паспорты бар, үзләренең кайсы авылдан, кайсы вакытта ничек итеп язып алынганы, аны бер ничек тә үзгәртеп булмый. Үзгәртәсен килә икән, әлеге паспортны, әлеге язманы бөтен килеш үзгәртергә, күчереп язарга кирәк. Үзеңә ничек кирәк? Буларын инде аның бер ничек тә үзгәртеп булмый. Бу 60нчы еллар уртасыннан 90нчы елларга кадәр язып алынган нигездә, ягъни әле ул вакытта bu мәсьәләләргә карата караш икенчерәк, иркенлек бар, районнарда йөреп, студентлар дәүләт университетындагы укучы шәкертләр белән бергәләп Рифави Мөхәммәдҗановның туплаган материаллар. Һәм инде әйткәнемчә Илдус Фазлетдинов тарафыннан соңгы елларда тулыландырып, тагын да эшне дәвам иткән. Менә бу материаллар бар. Икенче яклап тагын киләбез, шул ук кабер ташларына киләбез. Әлеге менә зур Сәрлебашка караган материаллар аша, музыка юнәлеше аша киләбез. Сәнгать юнәлеше аша киләбез. Тасвири гамәли юнәлеш сәнгатьнең. Ягъни анда да бер нәрсәне дә үзгәртеп булмый. Я халыкның дөньяга карашы шушы сурәтләр, рәсемнәр аша, бизәкләр аша бар, әллә инде юк. Бар икән, ул инде аны син кемнәндер күчереп кенә эшли алмыйсың. Ул гасырлар дәвамында, буыннар дәвамында бер-берсенә бәйле рәвештә шушлай итеп яшәп килә, һәм инде ул кешенең күңеле аша шушы бизәкләргә төшә. Анда ул шигү эшеме, ул бәйләү мәсьәләләреме, ниндидер рәсем ясаумы, капка тәрзә төпләрен, башкаларын, тәрзә рамнарын ясыймы ул. Менә монда инде анда мәчетләребезне салып, аны бизиме, үзе күз алдына китергәнчә. Бу инде ата-бабадан килеп, ата-бабадан сакланып килгән дөньяга караш. Моны әйтгәндә ниндидер рәвештә мәктәп ашамы, ниндидер радио, телевидение ашамы, гәҗит, журнал ашамы бу мәсьәләләргә үзгәреш кертү ул мөмкин әйбер түгел. Ни өчен? Чөнки без менә күрәбез, аерым төбәкләрдә, аерым җирләрдә яшиләр, икеш әйтик башка милләттән булган авыллар. Без алабыз икән Төркияне, анда безнең 19нчы гасырның икенче яртысында күчеп утырган татар авыллары бар. Нинди генә шурны кичермәсеннәр алар. Инде гасыр ярым вакыт узган,
Бүгінгі күндә алар үзләренең ата-бабаларыннан калган, менә без сөйләшкән һәр юнәлеш буенча да мәгълүматны саклыйлар бүгенге көндә. Ягъни монда инде менә шушы рәвешле якын килеп карыйбыз икән, фәнни яктан якын килеп. Без турыдан-туры аларның барсының да бер җепкә тезелүен, бер ноктага килүен күрсәтәбез. Бу безнең татар халкының озак вакытлар дәвамында шушы территорияда яшәгән, аны һәр яклап нигезли, телне сәнгать байыта, телне халык иҗаты тулыландыра һәм инде без эзлекле рәвештә татар халкының мәгълүматлы булып, мәгърифәтле булып, мәдәният, бай мәдәниятле булып, шул җирлектә яшәүен күрәбез. Ягъни инде менә бу хезмәтләребез безнең нәкъ менә шушы сорауларга җавап бирә һәм инде бу җирлектә яшәгән милләттәшләребезнең киләчәгендә шушы рәвешле күрсәтә. Киләчәге нинди юл белән барырга тиеш. Ким абый, менә бу китаплар, сез әйтеп үткәнчә, ул бит инде еллар дәвамында эзләнгән тарих. Шуңа күрә кемнәрнеңдер бүген халык башын катырып, ырулар, сез шундый ырудан, сез мондый ырудан дигән, менә бу уйдырмаларга түгел җавап бирә торган китаплар, шуны ачып укырга гына кирәк, шулай бит? Әлбәттә, менә бу китапларны алабыз икән инде. Менә монда 3 китаптан торган, менә моның юнәлешләре буенча әйтик, территориаль юнәлешләре буенча төньяк, көнчыгыш районнары бар. Кешеләрдән язып алынган материаллар бар. Бармы менә монда ырулар булдымы, ниндидер анда теге башка халыкларга бәйле булган истәлекләр бармы, риваятлар бармы, алар яшәгән авылларның тарихында нинди эзләр бар. Менә алып карарга кирәккән, барлап чыгарга. Монда бит икенче яклап без якын килә алабыз, шушындый ук китаплар башкорт халык иҗатында бар. Алар бик күп томнар белән дөньяга чыкты. Аны атаклы фольклорчылар туплаган. Без алар белән хезмәттәшлек итеп, дусларча мөнәсәбәттә озак еллар эшләдек. Әйтик анда Рифага Сөләйманов белән, Салават абый Галин белән, бүгенге көндә дә әле институтта шушы юнәлештә эшләүче галимнәребез, фольклорчылар бар. Алар һәм башка бик күп галимнәр, фольклорчылар дистә еллар дәвамында тупланган материалларны бастырып чыгарганнар. Фольклор юнәлеше, халык авыз иҗаты буенча күп томлыклар бар. Аларны алып карарга була. Кайсы җирлектән тупланганнар алар? Шушы материаллар тупланган җирлектәнме? Әллә инде Башкортстан территориясенең башка җирлекләреннәнме? Ни өчен? Икенчедән, андагы материаллар белән буларны чагыштырып карарга була. Нинди материаллар бар? Авыл тарихлары ничек итеп бирелгән? Халык авыз иҗатының башка жанрлары ничек итеп бирелгән? Шул ук рулык мәсьәләләре бирелгәнме, бирелмәгәнме? Монда бөтенесе дә ачык итеп язылганнар. Бармы ул, юкмы? Шуңа күрә бу китапларны безнең максат инде җәмәгатьчелеккә җиткерү, дистә еллар дәвамында тупланган материалларны аны карау, алар турында сөйләшү, үзләренең авылларыннан туплап алынган материалларны җәмәгатьчелеккә җиткерү, бу бүгенге көндә дә бара. Бүгенге көндә дә тупласак та без халык хәтерендәге мәсьәләләрне юкка чыгара алмыйбыз. Халык хәтере шактый вакытны үз эченә алып, ул бүгенге көндә дә шушындый байлыкны, шушындый рухи мәдәни байлыкны бирә килә бүгендә.